Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтте, бәндәләрнең дә иң хәерлесе. Бик күп намаз укучы кеше димәде. Бик күп ураза тотучы кеше димәде. Бик күп корбан чалучы яки мәчет салучы кеше димәде. Анфаухум линнас. Башка бәндәләргә файда китерүче. Без уянабыз да и уйлыйбыз, бүген үземә нинди файда китерермен икән, күпме акча табырмын икән, күпме файда эшләрмен икән дип уйлыйбыз. Әгәр дә без башкача уянсак, бүген без исламга, мусульманнарга, кардәшләребезгә күпме ярдәм китерә алырмын икән, күпме кардәшемнең авырлы, авырлыгын җиңеләйтермен икән, күпме ач кешене ашатырмын икән, күпме кешегә күпме бурычлы кешенең бурычын түлә, түли алырмын микән дип, әгәр дә уянсак, Аллаһ Тәгалә фәрештәләр җибәрә дә, безнең эшебезне Аллаһ Тәгалә эшли фәрештәләр белән, ә без кардәшебезнең эшен эшли торган булабыз.